Яшьлек барыһын да гафу итәләр. Юлгытлы йырының риваяте лә шундай усрактардан бере хакында һөйли. Юлгытлы исемле яшь егет урманда ике кызны очраткас, береһен урлап алып кайта ала, авыл халкы һәм кантондың хөкеменә дусар була. Әмма дәвамлылык сигендә торган тәвәккәллеге аркаһында еңә һәм һөйгәне менән бәхетле була. Шулай, башкорт йырдарына гел зар менән генә тулы булырга тимәгән шул.